Каникулдар вакытында милли музей уйнарга сакыра, интеллектуаль уенга, Урал батыр эпосын кем яхшырак белә икән? Милли музейда кызлар егетләр өчен төрле саралар оештырылып тора. Каникулдар вакытында бында бигрәк күңелле. Был юлы үсмерләр һәм студентлар өчен өр-яңа проект тәкъдим ителде. Урал батыр менән Шүлгән эпосы сюжеты буенча интеллектуаль уен. Һин Урал батыр эпосын әйбәт беләһеңме? Буганым бар, әйбәт белмәйем. Монда килдем, яхшырак белдем. Һиңә был уен охшаймы? Айе, бик охшай. Мин дусларым килдек, бик кызык. Лицей бит ошо эпосты язып алган галимдин исемен йөрөтә. 5нче класс укучылары 2 командага бүленеп көз сынашты. Бер команданың исеме Шүлгән булса, икенче командага Урал батыр исеме бирелде. Уен эпос сюжеты буенча һараударынан гына тормай. Кызлар егетләр тарих, яхшылык менән яманлык, батырлык темаларына ла һөйләшеп алдылар. Күңелле булды. Был уен нимәгә һине өйрәтте? Бұл уенда эпос турасында мин күбрәк белдем. Һәм яхшылык, явызлыкты гел еңә. Шуның турасында белдем. Уен турасында һөйләп кит. Без 2 командага бүленеп, һорауларга җавап бирәбез. Кем күбрәк бал ия, шул еңә. Нисек уйлайһың, һинең командаң еңерме? Минем командамның исеме Шүлгән. Анда җиңәктәр генә йыелган. Шуның өчен минем командам еңә. Интеллектуаль уенга откырдар һәм тапкырдар йыелган. Еңүче булыр өчен эпосты яхшы белү генә етмәй, һораударга дөрес итеп җавап биреп, әңгәмә кора белү дә кирәк. Миңә лә, кызлар егетләргә лә уен бик охшаны. Хәтта эпосты тулысынча укып чыгу теләге уянды. Кызлар малайлар бик зирәк булып чыктылар. Уендар һөнәтманалар Нияз Якупов, Наил Гайнуллин, Тау-тау хәбәр өчен.